Рамазан айын тамамлады. Быйыл бірінші тапқыр бәйрәм намазы Казанның Үрияңа мәчетендә укылды. Ол Залесный бистәсендә урнашкан. Аның шушы күренешләрен күздән кичергәч, хәзер гыйбадәт кылу урыны гына түгел, шәһәрнең күркәм урыны икәнен дә шик калмый. Залесный халкы аны бистәнең җәмик мәчете дип йөртә башлаган инде. Илгиз Шәкүров Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин истәлегенә салынган мәчет һәм аның татарда динне саклап калуга керткән зур өлеше турында. Урман арты бистәсендәге бу яңа мәчет нәфислеге белән җәлеп итә. Залесный халкы белән Салават күпер микрорайонында яшәүчеләр өчен көтеп алынган Аллаһ йорты ул. Якын тирәдә башка мәчетләр бар-барын, тик аларда урын аз. Хәер, Әхмәт Зәки мәчетен мәчет дип кенә әйтеп булмый. Ул мөселман үзәге. Иң беренче чиратта әлбәттә мәчет, монда кеше килеп намаз укый ала. Һәм дә аерым дәресләр, группалар төзеп, без аерым дәресләр, шариат дәресләре дә үткәрәчәкбез ислам динебез турында. Шул ук вакытта инде монда никах үткәрү залы да бар, исем кушу залы шул ук вакытта. Аннан соң инде җаназахана, шул ук вакытта корбанны шалу өчен урын булдырылган. 4 ел дәвамында төзелгән мәчетне ураза гаетенә туры китереп ачтылар. Мөфти бәйрәм намазын шушында укыды. Татарстан җитәкчелеге мондагы тантанада катнашты. Безнең канал турыдан-туры трансляция алып барды. Ураза гаетендә бүген яңа мәчеттә каршыларга насыйп булды. Мәчет мөхтәрәм шәйхебез, остазыбыз, күренекле татар дин әһеле Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин исемен йөртә. Ул 20-нче гасырның иң күренекле дин әһелләренең берсе, Кырыс Совет шуры имамы. Без хәзер танып белгән күп кенә имамнарның остазы. Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин Нурлат районыннан 99 ел яши. Озын, әмма катлаулы гомер юлы үтә. Әтисез үсә, хәерчелекне күрә, дингә каршы сәясәт алып барылган вакытта Урта Азиягә китеп яши. Аллаһка ышана, белемгә омтыла, эштән курыкмый. Казанга күченгәч, хәтта зоопаркта эшләүе билгеле. Әмнә бу бүлмәгә килеп кергәч, үзеңне бөтенләй башка чорга эләккән кебек хис итәсең. Бу мәчеттә урнашкан Әхмәт Зәки Сафиуллинның музей бүлмәсе. Биредә хәзрәт кайчандыр үзе киеп йөргән киемнәрне күрергә була. Менә бу мәсәлән аның намазлыгы, шулай ук биредә чалмасы, аның тәсбихы бар. Менә шулай ук телефон кенәгәсендә күрәбез. Төрле җирләрдә, шул исәптән заводларда гади хезмәткәр булганда ук Әхмәт Зәки яшь шәкертләргә ислам нигезләрен өйрәтә. Аның укучыларының төгәл санын әйтеп булмый, чөнки ул гомере буе белем биргән. Заманында 4 мөфтине укыткан, шуларның берсе Тәлгат Таҗетдин. Менә бу 1980 елда төшерелгән кадрлар. Анда Тәлгат хәзрәт Мәрҗани мәчетендә җомга намазын алып бара. Артында беренче остазы Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин. Әхмәт Зәки хәзрәтнең укуларын оештырганда Тәлгат Таҗетдин хәзрәтләре килгәч, аның бер сүзе йөрәккә уелып калган иде. Мин ди гыйлемне Әхмәт Зәки хәзрәттән алдым. Шул алган гыйлемнән соң мин ди Бухара мәдрәсәсен бетердем ди. Аннан соң Каһирәдә укыдым. Әмма ләкин шуны әйтәсе килә, Әхмәт Зәки хәзрәттән алган гыйлем белән шушы калган уку йортларын үлчәүгә куйсам ди, Әхмәт Зәки хәзрәтнеке баса ди. Ул практик, ул гамәли менә динне таратучы, Совет хакимияте елларында динне саклап калучы иң мәшһүр галимнәрнең берсе дип әйтергә мөмкин. Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин лаеклы ялга чыккач кына үзен тулысынча дингә багышлый. 1970 елда аны Мәрҗәнигә икенче имам итеп билгелиләр. Монда ул 20 ел эшли. Менә бу урыннары Әхмәт Зәки хәзрәт, Абдулхабир хәзрәт монда басып мәчеткә кергәнче сөннәт намазлары белән монда укыйлар. Хәзерге имам Хатип Мансур хәзрәт тә үзен Әхмәт Зәки хәзрәтнең шәкерте дип саный. Ул 2 ел аның машина йөртүчесе дә булган. Гади кеше дә, аерым булганда, өйдә булганда, бөтенләй менә чим-чыннан гади кеше шундый якын үзенә бик җәлеп итә торган кеше. Шундый яхшы мөнәсәбәттә. Ә инде мәчеттә ул бөтенләй башкача, ул имам, ул укытучы да, ул әти дә, ул ганимдә. Белемгә омтылу Әхмәт Зәки хәзрәтнең балаларына һәм оныкларына да күчкән. Федераль салым хезмәтенең Татарстандагы идарәсе башлыгы Марат Сафиуллин аның оныгы. Ул дәвәтисе белән бергә яшәгәннәрен хәтерли. Насколько я себя помню, дәвәти всегда
занимался, совершенствовался. Дәүәти һәрвакыт белемгә омтылды. Исламны халыкка дөрес итеп җиткерүче иде. Әле дә хәтерлим. Төннәрен уянып китәм. Ә ул һаман өстәл янында нидер укый, яза. Я прекрасно помню, одной ночью иногда уж в детстве я вставал и видел, как Дәүәти вот с лампой занимается, работает над богословной литературой. Мин Коръәнне гарәп телендә укый алуым, ислам кануннарын буенча яшәвем өчен аңа рәхмәтле. Я могу читать Коран по-арабски, стараюсь соблюдать каноны ислама и верю во Всевышнего. Яңа мәчет төзү тәкъдиме дә Марат Сафиуллинныкы була. Мондагы музейга Әхмәт Зәки хәзрәтнең шәхси әйберләрен бирәләр. Он был очень начитанный, очень образованный. Дәүәти бик белемле булды. Ул гарәп теленең 5 диалектын белә иде. Һәр сорауга тирән, әмма шул ук вакытта гади итеп җавап бирде. Күренекле дин эшлеклесенең исемен саклау максатыннан аның исемендәге укулар оештырыла. Туган авылында чаралар уза. Бу атнада мөселманнар яңа мәчеттә беренче җомга намазын укыды. Абу Ханифа хәзрәтебез күп китаплар язмаган, кешеләр укыткан, аның кешеләре китаплар язганнар. Инде Әхмәт Зәки хәзрәт Абу Ханифа сыман шулай ук эшләгән. Хәзерге вакытта аның шәкертләре әле дә динебезгә файда китерә, мирасын өйрәнергә кирәк әле һәм Алла бирсә бу мәчет күңелләребездә тиешле урын алачак. Чөнки андый дәрәҗәдә мәчетләр бик әз безнең республика күләмендә, хәтта Рәсәйдә дә, мәсәлән, теге Кул Шариф бик матур дип әйтәбез, Ирек мәчете, Ак мәчет. Алар рәтендә дә хәзерге вакытта Әхмәт Зәки мәчете булырга тиеш дип уйлыйм. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗа Әхмәт.